Hoy, Selim. Selam, hallerin nişik? Evet, rahmet. Seni barısı da tanıyorlar. Çünkü senin kızıl başlığını yaraktanıp göreler. Yani kirge bik yaratam. Miyade kiyip karasın yarayım mı? Yoksu, yaramay. Mana bitmeye ebike şeyim tuğan günüme bile gitti. Kızım, sen koyda. Dani. Bu kız tabi hem benim eniyim alarını türlü bölümlerge her vakit pişire. Eniyim kız tabilerini pişirge Ulu Tatar hatınından öğrengen iken. Hem ol özünün milli riziklerini gül pişirgen. Şulay etip alır şunday temli bulganlar. Bigirek de temliğinde bu sizden kıssa boylar. Bik көп pişirgen buldu. Bik uzak yıllar ile gideyimdi bu. Күпме sular akkan, күпме гомер узган. Берәүнең дә картаясы килмиш ул. Әнием, син чек турында сөйләргә оныттың. Әлбәттә, ул да шәй табынына куя торган ризык, толкыш кәләве бавырсак кебек. Şek, bitmezek яңгыры бит bu. Дөрес, бик кызык ишетелсә дә бик тәмле ул. Ул майдан, уннан һәм балдан ясала. Kızım, bugün Dövening'in tuğan günü. Minen arıdып, kıstıbılar pişirip koygan idim. Аңа olmalar, яңа ясалган кыймак җитеп кайтмассың икән? Менә Дövening'e көчтән эшләр. Барганда алан аша бар. Анда юл яхшырак ярыймы, кызым? Ярар, әнием. Юлга алмалар да салдым. Көнгә бер алма сәламәтлекне ныгыта. Рәхмәт, бик зур әнием. Кичә без йөзек салышу уйнадык. Бер кеше калган уенчыларга йөзек салырга тиеш. Калганнар йөзек салынган кешене тотырга тиеш. Әгәр дә аны тотсалар, аны мәзәк җәза көтәчәк. Киттек уйнарга. Әйбәттә уйнар идем. Ләкин менә бу күчтән эшләрне әбекешкә ямал итәргә кирәк шул. Нәрсә, әзрәк уйнап, соңыннан урман аша барсаң, вакытыңны гына атачаксың. Соң урман аша бит юл кыскарак. Мин бу юлны бик әйбәт беләм. Ләкин әнием бу юл буенча бармаска кушты. Соң бу вакытта анда бит юкты. Кошлар сайрый, күбәләкләр оча. Әле син үзеңне яраткан Дövening'е чәчәкләрдә җыялачаксың. Бигрәк әйбәт уйладың син. Әйдә, киттек уйнарга. Әйдә, йөзек салышу уйнарга. Мин аны тоттым. Нинди җәза бирек микән? Әйдә, чыгыр син. Тукта, тоттым. Ярар, йөзек миндә. Нинди җәза бирәсең? Без сине тоттык. Җәза сиңа табышмак. Ярар, менә сезгә табышмак. Яшел җирәм өстендә сары йомгак тәгәри. Мин беләм, ул бит чебли. Дөрес. Син эт кебек өр. Нәрсә?
Кызыл Калфак, кая барасың? Мин әбекәем янына барам. Мин аны шундый яратам һәм мин аны бик сагындым. Нәрсә анда? Монда минем әбекәемә күчтәнәчләр. Мин аңа сөт һәм бик тәмле кыстыбылар алып барам. Сезнең шундый матур биегез өчен бик зур рәхмәтлемен. Ләкин миңа хәзер китәргә кирәк. Сау бул! Сау бул! Сау бул! Безнең урманга бүре кайткан. Аны күрүче кешеләр дә бар. Этләр дә бүтән төрле. Чөнки алар аны сизә. Әйе, мин дә беләм. Барлык аучыларда урманга китте. Мин үзем күрдем. Әйе, шулай. Минем әтием белән абыем аларга булышырга киттеләр. Кызыл Калфак бүген әбисе янына урман аша киткән. Без аны табырга тиеш. Киттек урманга. Безнең дустыбыз бәләгә эләксә, Ләкин без бергә торырга тиеш. Дөрес. Офык читләреннән әкрен генә матур булып синдә таң ата. Урамнардан узган көтүләрен хезмәт көнен синдә уята. Иртүк торып, әгәр кырга чыксаң, ишетәсең тургай моңнарын. Ишетәсең бодай, арышларының иртәнге сау җилдә шаулавын. Әнә кара, барлык игеннәр дә елмаялар кояш ягына. Кем сокланмас шушы матурлыкка? Ия булган туган ягыма. Исәнме, Кызыл Калфак? Ничек хәлләрең? Сәнме бүре абый? Әйбәт, рәхмәт. Син шулай матур сөйлисең. Ә мин шундый башсыз һәм аңгыра. Өйрәт әле мине дә, зинһар дим. Әлбәттә өйрәтермен бүре абый. Ләкин башта табышмакны бел. Ашка салма, тукмаш сал. Шигә алма, шия ал. Башка салма, шие салма, токмашның нәрсә соң ул? Ярар инде бүре абый. Шигырьләр икенче юлы. Ә хәзер миңа китергә кирәк. Ә син кая шулай иртә барасың? Не, әбекәй шәемә барырга кирәк шул. Аның бит бүген туган көне. Ә кая яши синең әбиең? Дәванием. Теге болын артындагы бер урман янында яши. Шул урман янында тегермән бар. Һәм ул аннан бик ерак түгел. Әнә, күрәсезме тегендәге тегермәнне? Ярар, рәхмәт. Минем үз эшләрем бар. Сау булып тор, Кызыл Калфак. Ярар, бүре абый. Сау бул. On 17, 18, to'xtali. 12 tomshimi 20 mi? Unutdim. Әйе. Кем анда? Бетәшкер кызым, кер.
Анда кем шакый? Бу мин әбекәй, синең анагың, Кызыл Калфак. Мин сиңа күчтәнәчләр алып килдем. Кирәйдә кер кызым. Туган көнең белән әбекәшкәе. Рәхмәт бәгыркәем, рәхмәт кызыкаем. Әйдә киттек ауга. Без бит аучылар. Без бүрене тотабыз һәм кирәген бирәбез. Әйдә уга. Әбекәшем, ник синең шундый сәер тавышың? Нәрсә булды? Юк, кызыкаем, бер нәрсә дә булмады. Тамак төбәгенә авырта шул. Әбекәшем, ник синең шундый олы колакларың? Әлбәттә сине яхшырак ишетергә. Әбекәшкәем, ник синең шундый олы күзләрең? Әлбәттә сине яхшырак күрергә. Әбием, әни, ник синең шундый олы тешләрең? Монысы инде сине ашарга. Юк, тукта! Мин таныдым сине, Бүре абый. Без бит дуслар, һәм безнең икенче төрле әкиятебез. Син бит минем әбиемне ашамадың, әйме? Юк инде, мин аны йоттым гына. Бүре абый, синең әйбәт икәнеңне мин күптән сиздем инде. Әйдә, болай эшлибез. Син миңа әбиемне кайтар, ә мин сиңа калганнар белән сорашырга ярдәм итермен. Яхшы. Бу милли татар ризыгы, өч пышмак. Аның өч пышмагы бар. Бу камырдан, бәрәңгедән һәм иттән ясала. Һәм бу бик тәмле. Бу кебәдия, аның эчендә рис, йомырка, йөзем һәм кызыл эремчек. Алар шундый тәмле. Хәзер карагыз менә монда. Бу кош теле. Аны чәй янына куялар. Бу баллы ризык. Аңа ит тә, бәрәңге дә салынмый. Хәзер әйдәгез чәй эчеп алыйк. Чәй көч һәм сәламәтлек бирә. Һәм күңелне дә күтәрә. Бигрәк тә тәмле. Нигә мин бу ризыкларны баштан ук ашап карамадым? Хәзер минем шул кадәр күп дусларым. Хәзер мин сезнең белән булганда миңа шул кадәр күңелле. Мин башта бер үзем генә идем, ә сезне тапкач миңа шул кадәр рәхмәт. Тау буенда без утырткан гөл үсә, ал керфеген сыйпап аны җилисә. Былбыллар да аңа килеп куналар, иртә кичен дәртле җырлар сусалар. Былбыллар да аңа килеп куналар, иртә кичен дәртле җырлар сусалар.
Әкият, киткән дип пешен тияр. Испаниядә татар балалары бу әкиятне сезнең өчен дип куйдылар.